Казан артында бардыр bir авыл Симет диләр. Симеттә бит искиткечләп иң яхшы мәктәп диләр. Бихисап тыюл мәктәптә уку алдынгылары, уйнап, көлеп, җырлап, диеп, алга киткән даннары. Күреп торам, белеп торам, мактап әди белсез, һәммәсе дөрес бу дип әйтергәме кыймыйсыз, ышанмыйсызмы әйткәнемә, минем бу сүзләремә? Я, тыңлагыз һәм карагыз сез үз күзләрегез белән. Югары Симет урта мәктәбе төрле фән олимпиадаларында катнашып, муниципаль, республика һәм бөтен Россия региональ этабында җиңү яулаган укучылары һәм укытучылары белән мактаулы. Укучыларыбызның һәм укытучыларыбызның күмәк тырышлыгы нәтиҗәсендә муниципаль этапта 11 урын, олимпиадаларның республика этабында 6 урын, бөтен Россия олимпиадаларының региональ этабында 2 призлы урын яуланып, Югары Симет урта мәктәбе районның урта мәктәпләр арасында 2нче призлы урынга лаек булдылар. Batırlar gider, amaşqa giler, ayaklı davam, kılmasın cırlar, görmesin meydan, kış gayret ingen bizge, Hıdaydan al sülgünde, sal bilinge, biz güreşçiler tatar ilinde. Yigitler eli bulganda, batırlar bitmez soğan cirimde. Hayırlı kеш, hürmetli televizor караучылар. Эфирдә мәктәп ТБ тапшыруы һәм аның алып баручылары Раяз Ихсанов, Зәйнәп Имамиева. Бер күрешү бер гомер диләр. Озын тарихлы күркәм традицияләргә бай Югары Симет урта мәктәбенә рәхим итегез. Мәктәбебез нинди тормыш белән яши, нәрсәләр белән шөгыльләнә, шул турыда сөйләрбез. Беләсеңме, Зәйнәп, бүгенге тапшыру гадәти генә булмаячак. 2023 ел илебездә укытучы һәм остаз елы итеп игълан ителде. Без бүген игътибарны укытучыларыбызга бирәчәкбез. Мин синең белән килешәм, Раяз. Әйдәле, иң беренче тырыш, акыллы укучылар белем алган, шундый зур биналарда әхлакка өйрәтүче, белемгә мәхәббәт уятучы мөгаллимнәр белән идарә итүче таләпчән директор кабинетына узарбыз. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Белгәнебезчә, 2023 ел укытучы һәм остаз елы дип игълан ителде. Директор буларак башта мәктәп турында, аны үткәне турында сөйләп китсәм дөрес булыр. Тарихи чыганакларга таянсак, Югары Симет авылында 1904 елларда Ташиның 2 бүлмәсендә
баштарак ир балалар өчен, соңрак кыз балалар өчен дини билим берилә башлый. 1928 елда авылда 2 катлы мәдәният йорты төзелеп, шуның өске каты мәктәп итеп үзгәртелә. Шунда 4 еллык башлангыч билим берилә башлый. 1948-49 елларда башлангыч мәктәп 7 еллык мәктәп итеп үзгәртелә. Мәктәп директоры булып Нигъмәтҗанов Шәриф эшли. 1957 елда Шүриле һәм Саба районнары берләшкәч, мәктәп директоры булып Байкиев Кавый Сәлимович килә. Аны күпләр Икшермә мәктәбен озак еллар бик уңышлы җитәкчеләгән директор буларак белә. Ул Югары Симет мәктәбендә 1 ел тирәсе эшли. Ул эшләгән чорда мәктәп Түбән Симеткә яңа бинага күчерелә. 1958-59 уку елы башыннан мәктәп директоры итеп Зәйнетдинов Җәмил Кыям улын билгелиләр. Бик Ватан сугышы ветераны, Кызыл Байрак ордены кавалеры булган Җәмил абый 1985 елга кадәр 27 ел шушы мәктәпне җитәкли. Бүгенге көндә лаеклы ялда булган укытучылар аны үз эшенең барлык нечкәлекләрен белгән уста педагог, таләпчән, шул вакытта бик кешеле җитәкче итеп буларак искә алалар. Җәмил Кыямович лаеклы ялга чыкканнан соң Түбән Симет мәктәбен төрле елларда Шарафиев Тахир Габдрахманович, Зиннәтов Фәрит Гарифуллович җитәкли. 1987 елда Югары Симет авылында бик куанычлы вакыйга була. Мәктәпнең бүгенге бинасына нигез салына, мәктәпнең тиз арада салынуына хуҗалык җитәкчесе Шагвали Билал Бахмановичның зур тырышлыгы куела. 1 ел эчендә бина төзелеп бетеп, 1988 елның 1 сентябрендә урта мәктәп буларак үзенең беренче укучыларын кабул итә. Мәктәп директоры итеп татар теле әдәбияты укытучысы Миннебаева Роза Минвалиевна билгеләнә. Мәктәпне җиһазлау, педагог кадрлар белән тәэмин итү, территорияны тәртипкә китерү, агачлар, җиләк-җимеш куаклары утырту, җылылык белән тәэмин итү мәсьәләләре һәм башка бик күп проблемалар. Аларны чишү өчен Роза Минвалиевна бик күп көчен куя. 1988 елдан 2023 елга кадәр директор вазифасында алны-ялны белми эшли. Инде мәктәпнең урта мәктәп буларак эшли башлауына 35 ел тулып килә. 2007-2009 елларда капиталь ремонт эшләре башкарылды. Шулай ук 2019 елда ясалма өстенлек белән универсаль спорт мәйданчыгы төзелде. Волейбол, баскетбол уеннары өчен мәйдан чыкта. Дәүләтнең караңгы өлешендә дә шөгыльләнеп була. 2021 елда үсеш ноктасы программасы аша химия, биология, физика кабинетлары заманча җиһазланды. Олимпиадаларда уңышларыбыз өчен 2022 елда татар теле кабинеты интерактив панель белән җиһазланды. Гомумән алганда белем тәрбия бирү өчен барлык шартлар тудырылган. Һәм инде бу район һәм республика җитәкчелегенең даими игътибары, уңай карашы, тырышлыгы нәтиҗәсе. Мәктәп ничек кенә ремонтланган, җиһазланган булмасын, аның төп байлыгы булып үз эшенең устасы булган кадрлар белән тәэмин ителеш тора. Бүгенге мәктәп коллективы 22 укытучыны берләштерә. Уку йортының нәтиҗәле эшләвендә, укучыларыбызның төрле конкурс чараларда ирешкән уңышларында һәрбер укытучыбызның үз өлеше бар. Укучыларыбыз һәм укытучыларыбыз күп төрле бәйге ярышларда, фәнни-практик конференцияларда, фән олимпиадаларында бик актив катнашалар. Туган мәктәбебезнең нәтиҗәләрендә куандырырлык ирешкән уңышларыбыз алда торган бурычлар белән таныштырып китү өчен сүзебезне укыту эшләре буенча директор урынбасары Билалиева Гөлчәчәк Бидәли кызына бирик. Укучыларның белем дәрәҗәсенең күрсәткече булып Олимпиада һәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре тора. 2022-2023 уку елында Югары Симет урта мәктәбе укучылары Олимпиаданың район этабында 11 призлы урын, республика этабында 6, региональ этапта 2 призлы урын яулауга ирештеләр. Укытучыларыбыз Муллаянова Талия Тәлгатовна, Нургалиева Гөлнар Максумовна, Сәүбанов Айгиз Рафисович, Сәүбанова Гөлнара Илдусовнаның һәм укучыларыбызның күмәк тырышлыгы нәтиҗәсендә Югары Симет урта мәктәбе районның урта мәктәпләре арасында 2нче урынга лаек булды. Хәзер укучыларның төп һәм бердәм дәүләт имтиханнары тәмамланып, нәтиҗәләрне барлый торган вакыт. 9нчы классны 9 укучы тәмамлый. Математика, рус теле, информатика, җәмгыять белеме кебек фәннәрдән аларның уртача билгеләре 4-дән югары. Татар теле, инглиз теле, химия, география фәннәрен бөтен укучыда 5 билгесенә тапшырды.
11 klassını 4 оқушы тәмамлый. Алар бердәм дәүләт имтиханнарын тапшырып бу көннәрдә нәтиҗәләрен көтәләр. Баллары югары булган укучыларыбызны да мактап үтәсе килә. Хәйруллин Адилә математикадан 82 балл, рус теленнән 91 балл, Мифтахова Зөһрә химия фәненнән 86 балл, Билалиев Инсаф математика фәненнән 82 балл җыеп барыбызны да куандырдылар. Югары балларга тәҗрибәле укытучыларыбыз Загриева Фирәүзә Хәтимовна, Имамиева Гөлназ Хаҗинуровна, Хәлиуллина Руфия Рәисовналарның фидакар хезмәте бәрабәренә ирешелде. Куанырлык нәтиҗәләргә укытучылар, укучылар, әти-әниләр барсы бергә дус булып эшләгәндә генә ирешергә мөмкин. Билимгә омтылган тырыш укучыларыбызга, бүтән көчләрен куеп балаларга билим биргән укытучыларыбызга, балаларга билим алырга омтылыш уятып, уңайлы шартлар тудырган әти-әниләргә рәхмәтемне әйтеп сүземне тәмамлыйм. Россия президенты Владимир Путин 2023 елны укытучы һәм устаз елы дип игълан итте. Укытучы булу ул һөнәр генә түгел, ул язмыш. Килеше кыяфәтле, сабаклы киемнән, әдәпле, ахлаклы тотышлы, ышанычлы адымнары белән туры карап алга баручы укытучы устаз образы турында күп сөйләп булыр иде. Раяз, әйдә гомерләрен шушы һөнәргә багышлаган укытучыларыбыз белән әңгәмә корып алырчы. Әйдә Зәйнәп, үзенең 30 ел гомерен яраткан укучыларына багышлаган бик күп олимпиада бәйгеләрдә җиңүче 2023 елда иң яхшы биология укытучысы 2023 исеменнән лаек булган мөгаллимебез Хәлиуллина Руфия Рәис кызы. Руфия Рәисовна, ни өчен укытучы һөнәре сезнең күңелегезгә якын булды? Тормышта һәр нәрсәнең башлангычы була. Минем дә мәктәп юлыннан китүемнең этәргече бар. Мин укытучылар гаиләсендә туып үстем. Әнием рус теле һәм әдәбияты фәненнән мәхәббәт тәрбияләсә, әтием математика нигезләрен өйрәтте. Озак еллар мәктәп директоры вазифасын башкарды. Әти-әнием авылда хөрмәткә лаек кешеләр булдылар. Әле дә укучылары аларны зур ихтирам белән искә ала. Укытучы һөнәрем никадәр кызыклы, мактыргыч, шул ук вакытта җаваплы булуын кичкенәдән күреп үстем. Казан дәүләт педагогика институтының химия биология бүлеген сайлауда укытучым Нурия Абдулловна төп этәргеч булды дип исәплим. Аның мавыктыргыч дәресләре миндә бу фәннәргә карата мәхәббәт уятты. Кулыма укытучы дипломы тотып, югары сыйныф мәктәбе ишеген ачып күрүмә дә 30 ел вакыт үткән. Укытучы дипломы алу әле ул чын укытучы булу дигән сүз түгел. Үз эшенең остасына әверелү өчен еллар дәвамында чарланырга, гел үсеп, камилләшеп торырга, замана белән бергә атлау кирәк. Бик зур рәхмәт сезгә, Руфия Рәисовна. Без шул ук сорауны татар теле һәм әдәбияты укытучысы Муллаянова Талия Тәлгать кызына да бирәбез. Ул безнең татар теле һәм әдәбияты фәннәреннән укучыларыбызны олимпиадага әзерләп, яхшы гына нәтиҗәләргә иреште. Үзенең 28 ел гомерен укучыларга багышлаган мөгаллимебез, аның уңышлары да сөендерерлек. Мин югары сыйныф урта мәктәбендә татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшлим. Минем бурыч укучыларга туган телне тирәнтен өйрәтү, балаларда үз теленә карата горурлык хисләре булдыру. Укучыларым туган тел дәресләрен бик яраталар. Татар теле һәм әдәбияты буенча төрле конкурсларда, конференцияларда катнашалар һәм югары уңышларга ирешәләр. Күренекле мәгърифәтче Каюм Насырый табигый сәләт ул, ышкын гына түгел. Ул сүнәргә дә, кабынып китәргә дә мөмкин. Аның кабынып китеп, зур ялкынга әверелеп китүенә мәҗбүри көч булып хезмәт тора дигән. Шуннан да укучыларыбыз бик сәләтле һәм шул ук вакытта бик тырышлар. Тырышлыкларының нәтиҗәләре булып аларның уңышлары. Укучыларыбыз һәр елны олимпиадаларның муниципаль һәм республика этапларында призлы урыннар яулыйлар. Бу уку елында да татар теле һәм әдәбияттан муниципаль этапта 3 призлы урыныбыз, республика этабында шулай ук 3 призлы урыныбыз булды. 9-нчы сыйныф укучысы Имамиева Нәфисә инде 4-нчы ел рәттән татар теленнән республика этабында призлы урыннар яулый. Бу уку елында ул шулай ук әдәбият фәненнән дә призлы урынга ия булды. Алдагы елларда да безнең укучыларыбыз республика этабында даими призлы урыннар яуладылар. Шәйхелифа Алия, Гыйбадуллина Изиләләрбез. Укучыларымның шундый зур уңышларга ирешүләренең төп сәбәбе булып, иң беренче туган тел дәресләрен яратулары, максатчан, тырыш булулары, күп әдәби китап укулары һәм өстәмә күп шөгыльләнүләребез дип уйлыйм.
Мин үземнең укучыларыма бик рәхмәтле. Аларның уңышлары минем уңышлары да дип уйлыйм. Туган мәктәбем белән мин чиксез горурланам. Сәяхәтебезне дәвам итеп, күз салгычы, нинди кызыклы, кайнар тормыш белән яши бит ул. Инде җәй айлары булуга карамастан, мәктәп тулы тормыш белән яши дисәк, бер дә ялгыш булмас. Укучыларыбыз мәктәп яны бакчасын гөл бакча итеп тоталар. Үзебезнең көч белән яшелчә, җиләк-җимешләребезне тырышып, тәрбияләп үстерәбез. Юлыбызны мәктәп каршында эшләп килүче Кояшкай балалар ял лагеренә таба дәвам итәбез. Монда барлыгы 15 бала. Алар көн сайын яратып, ашкынып йөриләр. Раяз, әйдәле, укучылар мәхәббәтен, хезмәт эшләренә, авыл халкының ихтирамын яулаган, бүгенге көндә лаеклы ялда булучы остазларыбыз Дәүлиева Разифа Кыям кызына һәм бик күп еллар сон дөньясында яшәгән укучыларның мәхәббәтен яулаган Нуриева Азалия Максум кызына сүзебезне бирик. Разифа Кыям белән ни өчен укытучы һөнәрен сайладыгыз? Ие балам, дөрестән дә менә һәр яшь кешенең алдына шундый бурычка куя килә. Нинди һөнәр сайларга, кем булырга. Ул яраткан һөнәрен сиңа инде бәхет китергә тиеш, син ул һөнәрне яратып башкарырга тиеш. Шул вакытта гына ул сиңа бәхет китерә. Менә башлангыч класста укыган вакытта укытучыбыз шундый җөмлә әйткән иде. Менә шушы кулның баш бармагы, шунда менә синең беләзеккә тия икән, син укытучы буласың. Һәм менә шушы гыйбарәт миңа тәргыш биргәндер инде, укытучы булып китәргә. Менә хәзер дә минем карасагыз, хәзер дә туры килеп тора иде. Һәм аннан соң бу инде һөнәрне сайлау минем балаларны яратудан дадыр. Балаларны яратмасаң, берничә дә укытучы булып эшләп булмый. Менә шушы һөнәремә тугры булып, шушы һөнәремне яратып, балаларны яратып, шушы авырлыклар белән, кызык вакытлар белән менә шушы вакытларга килеп җиттек. Эш стажым 37 ел. Менә шушы вакыт эчендә төрле вакытлар булды. Без эшләгән вакытларда инде әле компьютерлар килеп кенә кергән вакытлар иде. Әгәр дә менә шушы эш дәврендә инде, мәсәлән, менә документлар белән эшләгән вакытта мин инде директор урынбасары булып эшләдем. Берәр цифрың дөрес килмәй икән, туры килмәй икән, син инде аны төзәтү өчен ничәдер битне күчерергә туры килә иде. Ә менә хәзерге вакыт белән чагыштырганда, бөтенләй дә икенче төрле эш дип әйтәсем килә инде. Балалар инде аларны сагынасың. Менә хәзерге вакытта да мин инде үземнең укучыларым белән еш аралашам. Алар минем хәлемне белеп торалар, аларга бик зур рәхмәт. Коллектив белән дус мөнәсәбәттә эшләдек. Аларга да менә шушы өлкән буын кешесе буларак үзебезнең файдалы киңәшләребезне бирәдер. Аларга инде шулайтырып эшләп, лаеклы ялга чыгып инде хәзер менә Аллага шөкер, шушы саулыгыбызга, сәламәтлегебезгә, эшләгән эшләребезгә сөенеп яшибез. Бик зур рәхмәт, исән сау яшәгез. Азалия Максумовна, сезнең өчен укытучы кем ул? Минем өчен укытучы
ул үлге, ул үрнәк алырдай шәхес. Бу фикер миңа инде бик күп еллардан бирле, синең кадәр вакыттан килә, Зәйнәп. Мин мәктәптә укыган вакытта минем шул кадәр яраткан укытучыларым бар иде. Алар тирән белемле, иҗади шәхесләр, Гөлиса Павла Рауля Бегаләви. Һәм менә минем дә нәкъ шулар шикелле укытучы буласым килде. Урта мәктәп тәмамлап, югары уку йортында укырга узак кебек тоелды. 8-нче классны бетердем дә, Арчага юл тоттым. 18 яшымда укытучы булып кайттым. Һәм үземнең яраткан укытучыларым белән бер мәктәптә эшләп, үземнең шушы һөнәрне дөрес сайлаганлыгымны исбатладым. Әмма үзем үлге була алдыммы дигәндә, иң беренче укучыларны күз алдыма китерәм. Алар инде хәзер зур, өлкән кешеләр үзләре дә зур уңышларга ирештеләр. Араларында озак еллар нәтиҗәле хезмәт күрсәткән өчен лаеклы ялга чыккан укытучылар булуы да горурландыра. Димәк, миннән үрнәк алганнар. Бүгенге көндә укытучыга хөрмәт бармы? Бар, Зәйнәп, әлбәттә бар. Электә булган ул, хәзер дә бар. Авыл җирендә бигрәк тә. Әллә кайдан, ерактан, елмаеп, үзебезчә матур итеп, татарча апа дип эндәшеп, хәл беләләр. Бәйрәмнәрдә котлыйлар. Үзләренең шатлык сөенечләре белән уртаклашалар. Үзләренең генә түгел, инде хәзер үсеп килүче балаларның шатлыклары белән, уңышлары белән уртаклашалар. Киңәш табышка киләләр. Очрашуларга чакыралар. Бу хөрмәт түгелме? Бик зур рәхмәт сезгә, Азалия Максумовна. Киләчәктә дә матур тормышлар телибез. Бик зур рәхмәт, Зәйнәп. Уку авыр хезмәт. Ул зур сабырлык һәм ихтыяр көче сорый. Вакытны дөрес, файдалы һәм күңелле итеп үткәрә белсәң, аның авырлыгы сизелмәс. Мәктәптә үткәрелгән чаралар, ярыш бәйгеләрдә һәр укучы үзенә нинди дә булса файдалы мәгълүмат, рухи азык, өстәмә белем ала. Укучыларыбызның район һәм республика күләмендә үткәрелгән чараларда катнашуы турында сөйләргә тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Халиуллина Әлмира Ингел кызына сүз бирелә. Бүгенге көндә мәктәбебездә судомоделирование, вокал, хореография, драма һәм шулай ук спорт төрләреннән волейбол, баскетбол һәм җиңел атлетика түгәрәкләре эшләп килә. Укучылар укытучылар белән берлектә бик тыгыз элемтәдә эшлиләр. Укучылар төрле кызыклы эш алымнары алып, балаларга теләк тудырып, бик әйбәт алып баралар. Моның нәтиҗәсе булып төрле район һәм республика күләмендә алган нәтиҗәләрдәген тора. Мәсәлән, судомоделирование түгәрәгенә йөрүче укучыларыбыз Галиев Марсель, Ибрагимов Илшат, Латыпов Риназ, Загриев Султан һәм Хабибуллин Рамазаннар район һәм республика күләмендә катнашып, төрле призлы урыннарга лаек булдылар. Нур драма түгәрәгедәген безнең инде бик актив эш алып барды ел дәвамында. Алар шулай ук район һәм республика күләмендә катнашып, беренче урыннарга лаек булдылар. Район күләмендә үткән Талант Фест фестивалендә вокал һәм хореография түгәрәгенә йөрүче укучыларыбыз 2-нче, 3-нче урыннарга лаек булдылар. Шулай ук инде минем искәртеп үтәсем килә спортны. Бу инде безнең укучыларның иң яратып шөгыльләнеп йөри торган бер төре. Монда безнең укытучыларыбыз Шакиров Илхам Расымович, Шаихов Нурдил Данилович һәм Саубанов Айгиз Рафисовичлар. Алар яшь булуларына карамастан, үзләренең эшләрен бик яратып, үзләренең һөнәрләренә тугры калып, балаларны бик яхшы әзерләп, төрле ярышларда ел дәвамында катнашып, нәтиҗәле генә урыннар алдылар. Шуның нәтиҗәсе булып, физкультура укытучыбыз Саубанов Айгиз Рафисович узган ел Мамадыш шәһәрендә үткән президент ярышлары конкурсында катнашып, беренче урынга лаек булды һәм җәй аенда инде ул безнең Туапсе шәһәренә республика данын яклап 8-нче сыйныф укучылары белән барып кайтты. Монда безнең укучыларыбыз бик актив катнашып, пляжный волейболда 2-нче урынга лаек булдылар. Һәм быелгысында әйтеп үтәсем килә 2022-2023 уку елыдагы безнең мәктәбебез өчен бик тәген яхшы нәтиҗәләр бирде. Ел дәвамында шөгыльләнеп, җиңел атлетика буенча укучыларыбыз
birinchi o'ringa loyiq bo'ldilar ham ko'chma kubokka ega bo'ldilar. Лениногорск shahrida o'tgan voleybol yarışında qizlar ham yigitlar komandasi birinchi o'ringa loyiq bo'ldilar. Шулай ук жеңіл атлетика командасы дагын Лениногорск шәһәренә барып көч сынашып беренче урынга лайык булдылар. Бүгенге көндә инде безнең укытучыларыбыз Шаихов Нурдил Данилович белән Саубанов Ойгиз Рафисович карамагында 5 укучыбыз республикадан якларга Кемерово шәһәренә киттеләр. Аларга инде без уңышлар телибез һәм җиңүләрен теләп калабыз. Безнең мәктәбебездә уку өлкәсе белән берлектән тәрбия өлкәсенә дәгән бик зур йогынты ясала һәм инде укучыларыбыз бик тәртипле укучыларыбыз тәрбия ягыннан инде безнең төрле конкурсларда, бәйгеләрдә катнашуларын дәвам итәләр. Шулай ук инде безнең тәрбиянең иң зур өлеше әти-әниләрдән торадыр дип уйлыйм, чөнки баланың гаиләдә алган тәрбиясе ул шулай ук мәктәптә дә дәвам итә. Һәм инде без үзебезнең эшне һәр вакытта да әти-әни белән берлектә төрле ярышлар буламы, төрле конкурслар буламы, яисә берәр үтенеч булса, безнең инде әти-әниләребез Аллага шөкер ярдәмгә килергә әзер торалар. Шулай ук тагын бер спорт төре бик киң таралган. Безнең мәктәбебездә ул көрәш. Укучылар алны-ялны белмичә һәр вакыт җитәкчеләре Закиров Дилюс Ридейл улы белән шөгыльләнеп, районнарга, хәтта республикаларга барып, призлы урыннар алып, үзләренең осталыкларын күрсәтеп, яхшы гына нәтиҗәләргә ирешеп кайталар. Һәм инде сүземне тамамлап шуны әйтәсем килә, үземнең коллективка, әти-әниләргә һәм инде укучыларга алдагы көндә укуларында, эшләрендә уңышлар, сәламәтлек, гаилә иминлеге теләп каласым килә. Безгә спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Спорт мәйданчыкларының ишекләре һәркем өчен ачык. Сәламәт тәндә сәламәт акыл диләр. Мәктәбебездә спортны үстерүдә сәламәт яшәү рәвешенә елдан-ел зуррак игътибар бирелә. Юкка гына спортчыларыбыз төрле дәрәҗәдәге ярышларда җиңүче исемнәрен яуламый. Җитәкчеләре Саубанов Ойгиз Рафис улы да алны-ялны белми бик күп көч куя. Үз һөнәрен яратмаган укытучы мондый дәрәҗәләргә ирешә алмас иде. Менә шундый күңелле ул безнең мәктәп тормышы. Укучылар үз вакытларын әрәм итмичә, укытучылар биргән белемне үзләштерәләр. Шуның белән безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Кыска гына вакыт эчендә без сезне мәктәбебез тормышы белән таныштырырга тырыштык. Һәммәгезгә сәламәтлек, күңел күтәренкелек, эшегездә, тормышыгызда зур уңышлар насыйп булсын дигән теләктә сау булышабыз.